Елена Фомичева һәр иртәсен диярлек карабыдай бутқасыннан башлый. Бәяләр күтәрелә барса да яраткан ярмасыннан баш тартырга әзер түгел. 69 сумга ярый әле, чөнки ярманың сыйфаты әйбәт, әмма оннан да кыйммәткә сатып алырга мөмкинлегем юк. Бу пандемия башланганнан бирле шулай. Элек бер кабын 40-50 сумга алса, хәзер сизелерлек кыйммәт диләр. Дорогая гречка, да. Росстат мәгълүматы буенча, ел башыннан илдә гомумән күп төрле продуктларга бәяләр 5%-ка күтәрелде. Әлбәттә, инде карабыдай да шулар рәтендә. Бәя күтәрелүнең иң югары ноктасы пандемия чорында туры килде, чөнки ул вакытта халык күпләп карабыдай сатып ала башлый. Инде бүгенге вазгыятькә килгәндә, мәсәлән, Казанның популяр кибетләренең берсендә карабыдайның 900 граммын иң кыйммәтлесе 125 сумга, инде иң арзанын 61 сумга сатып алырга мөмкин. Күпләп сатуга бәяләр арткан һәм кискен рәвештә әле август аенда гына 1 тоннасы 48200 булса, бүген 50300. Шундый мәгълүматларны ярма базарын тикшерүче белгечләр китерә. Татарстанда вазгыять ничек? Карабыдайны күпләп сатып алучылардан сорадык. Бәяләр күтәрелгән дип, сез моны сиздегезме? Менә сезнең ничә сумда? Юк, сизмәдек, пока работаем стабильно. Все на месте. Ничә сум тора? Или 7 сум. Элек тә шулай иде инде. 3 ай инде шулай бәя. Үзгәрмәде димәк. Юк. Ә кайлардан китерәсез карабыдайны? Алтай и Оренбург. Соңгы атнада карабыдай китерүчеләр бәяне арттырмады ди. Бу күпләп сату базарыннан ярма Татарстанның вак кибетләренә тарала. Республиканың сәнәгать һәм сәүдә министрлыгында әйтүләренчә, бездә карабыдайга бәя киресенчә төшә генә. Узган айда уртача 74 сум 36 тиен торса, хәзер 73 сум 21 тиен. Мы ждем урожай Нового года, это однозначно. Авыл хуҗалыгы министрлыгында да Татарстанда карабыдай күп дип тынычландыралар. Шуңа бәя артырга тиеш түгел. Ярма җитештерүчеләр арасында гадәттәгечә әлки белән бөгелмә алдынгылар рәтендә. Уже произведенные. Россия буенча әле узган елгы карабыдай уңышыда 300 мең тонна. Карабыдай җитәрлек. Узган атнада ярминкәләребезне ачып җибәрдек. Ярманы Татпотребсоюз да кертә. Татарстанда социаль әһәмияткә ия продуктларга бәяне контрольдә тота торган штаб эшли. Алар зур сәүдә үзәкләрендә, районнардагы кибетләрне дә күзәтә. Мы еще закупились, когда начинался карантин, и у нас еще этой гречки вот. Кибеткә кергәндә мин карамыйм. Бәягә. Цены в целом повысились, на гречку конкретно не замечал. Бәя күтәрелү компанияләрнең былтыргы уңышны күбрәк табыш алып сату максатыннан булырга мөмкин. Узган ел Алтайда карабыдайга бәя күтәрү очракларын монополиягә каршы федераль хезмәт тикшергән иде инде. Там предупреждение прокуратура выдавала ряду компаний. Бәяне сәбәпсез күтәрмәсеннәр өчен прокуратура бер төркем компанияләргә кисәтү ясады. Безнең республикада исә бер юлы берничә компаниянең карабыдайга бәяне күтәрү очраклары быел теркәлмәде. Иң мөһиме халык хафага бирелмәсен. Күп очракта азык-төлеккә бәя күтәрелү шуннан килеп чыга да дип искәртә белгечләр. Айгөл Бәдретдинова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.